Яхшы. Инди жыр. Отырып махсус тыңлаган юк. Пупсикан! Мене бик не качает. Эсмес ошаганды. Бусы да ошамады. Дуслар, сәлем, біз сізге өзіміздің Қырған бұтақ исемлі өр-яңа проектыбызны тәқдим етебіз. Бүгін бізде қонақта Лилия Хайруллина һәм Ильяс Галиев. Сәлемләр. Сәлем. Лилия, Ильяс, сіз бір-біріңіз белән танышмы? Юк. Беренче тапкыр күрешәсез. Әйе. Яхшы. Бу Лилия Хайруллина Ильяс, бу Ильяс Галиев. Лилия, идәле үзең турында сөйләп кит әле. Мин җырчы блогер Лилия Хайруллина. Топ-3 факт булды бу. Ильяс, син үзең турында нәрсә әйтәсең? Блогер, тиктокер, җырчы. Җырчы. Нинди телдә җыр? Коллегам. Урыс телендә. Кадерле тамашачылар, әгәр дә сез Лилия Хайруллина кем икәнен белмисез икән, шуннан да җырчы, блогер, тиктокер һәм Ильяс Галиев Белми карагыз. Махсус шуңа ялтыравыклы күлмәкләр киеп килдем. Эстрадага бик хас булган татар эстрадасына принципиаль рәвештә. Язылырга антмагыз. Никнеймларыгыз әйтәсезме? Instagram ник. Ничек язылгансыз? Лилия Хайруллина official. Ильяс Music. Official юкмы? Ол неофициальный. Белгәнегезчә, безнең бүген бик кызыклы, күңелле уен булачак. Сез әзерме? Әйе. Әзер. Не уверена шулай. Әзер. Ильяс әзерме? Әзер. Алайса, идәгез без сезнең белән кагыйдәләргә күчик. Алар бик гади, барысы 4 тур булачак һәм беренче тур кире күтле дип атала. Ничек сезгә исеме кире күтле? Шуның турында әйтмәкче идем, исеме бик кызыклы дип. Ильяс. Ноль эмоций. Хәзер шуннан да арттан алга яздырылган җырлар куелачак. Һәм Татарча бит. Татарча. Һәм сезнең төп максатыгыз җырның исемен белергә һәм кем башкара. Ярый әле кабатлап җырларга. Әйе. Киттек, тыңлыйбыз беренче җыр, җибәрәбез. Нинди җыр бу икән? Ничек Теләргә Бу басырга. минем җыр түгелме? Так, нинди җыр? Утрау, ошаган шуңа. Утрауга ашаган. Син ничек уйлыйсың, Ильяс? Белмим. Лилия Хайруллина шул хәтта үзенең җырларын ярата. Хәтта һәрбер музыкада үзенең җырларын ишетә. Илья, утрау дидең ниме? Әйе, шулай тыелды. Тыелды. Ничек башланып китә? Менә үзең җырлап кара әле. Тынычланырга күптән вакыт, тын алырга, туктарга. Яхшы, Ильяс. Бу синең өчен. Әйтәмеш. Әйе бит, менә бит. Шуннан да бу безнең Лилия Хайруллина утрау җыры. Лилия, Шушы проигрышны танып алдым. мин сине шуннан да котлыйм. Синдә 1 балл. Хәзер Ильясның җыры була. Юк, Ильясның бит әле җырлары яздырылмаган, шулай бит? Язылган русча ди. Русча. Безнең инде кагыйдәләр буенча бар тик татарча җырлар гына, шуңа күрә идегез икенче җырга игътибар. Җибәрәбез. Сыкатлауры. Ильяс белән моны ахрысы. Беләмен. Лилия Хайруллина. Хәзер исемен искә төшереп. Төшермәгә басты. Сәм яңадан җыр. Ильяс та. Лайк булмасаң, Нурминский. Кем? Нурминский. Нурминский нишләде? Лайк булмасаң? Син ничек уйлыйсың? Шулай. Шулай ук, әйме? Нурминский лайкнулмысың. Шулай бит? Тикшерәбез. Ильяс, сүзләрен беләсеңме? Әйдә җырлыйбыз бергә. Instagram'da Син лайк алмас. Яхшы. Лилия, менә әгәр дә әлеге җырның эчтәлегенә күз салсак, нәрсә әйтә аласың? Сиңа җыр ошыймы? Ошый. Нәрсәсе белән ошый? Ничек дип әйтим, мин Альбертның иҗатын яратам, хөрмәт итәм, чөнки ул инде хәзер бит инде күбрәк русча җырлый, элегрәк менә татарча башкарганда җырларын башка кешеләргә ошамаган, үз фикере бар кешенең, ул аны җиткерә белә, курыкмый, бик күп тәнкыйть алды шулай ук ул үз ягына, әйме, халыктан, төрле районнар, администрациялардан да ишеткән булдык, концертларын үзгәннәр дип, әйме. Яратам мин аның иҗатын үзенчәлекле, һәр җырда бит инде бер стильдә булырга мөмкин түгел, шуңа күрә ничектер кызыклы.
мәгънәсе бик тирән булмаса да, Ну, качает. качает яшьләрчә. Ильяс, менә син яшь блогер буларак, мин синең Instagram битеңне карап барам. Һәм менә син һәрбер видеога җыр куеп барасың. Менә лайкнулмысыңны син куер идеңме? Yok. Ничә? Димәк, сиңа җыр ошамый. Bu jır именно конкретно yok. Ошамый. О, ни өчен? Нәрсә смыслы yok? Димәк, сиңа Не качает. Не Меня качает. качает. Yok, ол-то качает, но смысл yok анда вообще. Сиңа иң мөһиме не булсын, сиңа мәгънәсе булсын. эштәлегеме мәгънәсе булыр. Мин алай түгел. Димәк, Лилиягә просто качает, сиңа инде беренче Бит инде кайфымнан тора әлбәттә. Эштәлек. Яхшы. Әйдәгез, хәзер без сезнең белән 3нче җырга күчәбез. Һәм ул бик авыр җыр. Так, Ильяс. Ильясның көймәләре. Хәния Фәрхи. Әйе. Хәния Фәрхи. Безнең Ильяс бу очракта беренче булды. Жырын белмим. Мин беләм. Беләм багай. Әйтеме? Әлдермеш? Әлдермеш. Yok, öldürmüşler Без şamağım. Әлдермешкә ошамаган. Лилия Әлдермеш яклыймы? Әйе. Син Шулай Хәния дип тойылды. Фәрхи дисеңме? Min jırını ayta almayım. No, Хәния öldürmüşler Фәрхи. şamağım. Син җырның исемен әйтә алмыйсың. Yok. Әйдәгез, алайса без сезнең белән дөрес җавапны тыңлап китик. Киттек. Әйе, әлдермеш. Син Бер багын икегә беләбез. димәк, Хәния Фәрхинең иҗатын яратасың. Yok. Нурминскийны яратмый, Хәния Фәрхине ярата. Öldürmüşler Әнә yaptım каян alın bak. беләсең син Хәния Фәрхи икән? Öldürmüşler koyan. Bütün kişi işitken yani. Bütün kişi işitkәнем Bütün бар. YouTube'dan işte нәрсә тыңлап баралар işin sen. Димәк, син еш тыңлыйсың әлеге җырны. Амша. Димәк, син сүзләрен дә беләсең. Kimdi? Шул җырны. İyi. Иде җырла әле. Просим. Мин әйдәгез, эшебез ничек? Башкарабызмы әлеге җырны? Әйдәгез, башкарыйк инде, халык көтә бит. Халык көтә чыннан да бит. Хәния Фәрхи чыннан да. Ильяс кашан татарча җырлый әле менә. Шундый Менә. мөмкинлек бар. Birazdan. Birazdan. Шәп лейбл белән бергә. О, шәп. Менә бәлки менә бүгенге тапшырыдан соң не булса теге шундый хисләре уянып, ул татарча яза башлар. Димәк, безнең Этәргеч булыр өчен. булыр ие. Шуны кайдагыз бергәләшеп җырлап китик. Кайтам әле әлдермешкә, әлдермешкә кайтам әле, чишмәгә төшәм әле, чишмәгә төшәм әле. Һаман сине сөям Диеп, сөям һаман сине диеп, серемне шишәм әле, серемне шишәм әле. Алкышлар. Бу безнең бар тик беренче тур гына иде. Без сезнең белән алга таба барабыз һәм безнең икенче тур. Экранда сез клип күрәчәксез, ләкин клипның тавышы бетерелгән. Һәм сезнең төп максатыгыз әлеге клипның дәвамын, эчтәлеген, темасын ачыкларга. Әзерме? Менә әйдәгез, беренче видео клип ихтибар экранга. Бу татарчамы? Бу татарча чыннан да Кем соң бу? кем соң бу? Беренче сорау безнең кем соң бу? Чыннан да. Бу кем соң бу? Алай ук мөһим түгел. Безнең сорау әлеге видеоклипта нәрсә турында сөйләнә? Эчтәлеге нинди? Бу ниндидер рэпчигендәйме? Рэпчик дөрес. Мин сезгә бераз булышып Син беләсеңме? Ильяс та белми, Лилия да белмиме бит? Белмим шул. Ями Мюзиктан берәр кеше түгелме? Кем соң бу? Unuttum yani. Блогер инде. İyi. Равин или кем? İyi. Hadi. Аның үзенең никы бар. Җырлыймы ни ул? Җырлый да башлады. Менә Иҗаты блогерлар белән хәзер таныш түгел бит, кара әле. Әйдәгез, мин сезгә бераз булышып җибәрәм. Бу күптән түгел төшерелгән Бу клипме? күптән түгел төшерелгән ие. Бу безнең күңелебезгә газиз әниебез кебек бик кадерле булган әйбер турында, эчтәлеге шуның турында. Без ул әйбер өчен әлегә кадәр
ярышабыз. Вайберден тотып карап буламы? Юк, тотып карап булмый. Мәхәббәт, Түгел. йөрәк. Түгел. Мәхәббәт тә йөрәктә түгел, бу мәхәббәт белән бәйле түгел. Гомумән, нәрсә икән соң бу? Туган як, туган җир. Ие. Туган Ага, шәһәр. очень тепло. Туган тел. Ильяс! Туган тел. Менә әлеге видео клипны карап, чыннан да туган тел дип әйтеп булмый. Шулай бит? Әйе. Тик бу дөрес җавап. Әйдәгез әле без сезнең Тугайны укымыйлардыр бит. Менә белербез, әйдәгез оригиналын да китик. Ярый Тукай ишетми. Күрми, ишетми. Син каян белдең туган тел икәнен? Ни өчен син туган тел дип җавап бирдең? Белмим. Подсказка булды бит. Башка нидә уй килде, беренче уйны син Әйе. тыңда әйттең, ниме? Менә сиңа туган телне менә шундый видео аша җиткергән ошыймы? Юк, Ни өчен? белмим. Син Ошамыйм, потому что буздылар. Шыгырын матур шыгырны буздылар. Аны Мин менә картлы- яшьләрчә әйтеп күрсәтеп була. Ие. Ну, байтып түгел точно. Җиңелчәрәк, башка төрлерәк дип әйтим инде. Ну, тулысынча карарга кирәк клипны. Булай әйтеп булмый. Без сезнең белән әлеге видеороликны карап киттек һәм аны башкаручысы ул җырчы Энекәш. Инстаграмга кирип карый аласыз, аның иҗаты белән якынрак таныша аласыз. Ә без сезнең белән икенче видеороликка күчәбез. Ул шулай ук бик үзенчәлекле. Кызык. Менә монда без күрәбез үзебезнең яраткан Казаныбызны. Телохранитель чыкты әле монда бик. Әйе, шундый. Серьезный гына. Серьезно, чыннан да бик җитди. Муса Җәлил. Бәлки бу инде булса да кемнеңдер иҗаты белән бәйледер, ничек уйлыйсыз? Шул татарлык турында дип уйлыйм инде. Бу да рэпчик бит әле. Бу рэпчик ие. Нәрсә Тагын турында? нинди сүз шигырьләр бар та туган тел турында. Ну, Казан турында Казан турындадыр инде. Бу Казан турында да беләсез сезме? Әйдәгез, хәзер без сезнең белән дөрес җавапка килеп җиттек. Кем миңа дөрес җавапны әйтә? Беләсезме кем җырлый? Беләм. Юк. Танышмы? Мин күргән бар. Аха. Аңа бал бирәләрме әйткән өчен? Әлбәттә. Ленур. Ленур. Чыннан да бу Ленур Иксанов һәм клипның исеме татар исем генә түгел. Без 3нче турга күчәбез. Һәм аны безгә нәни дусларыбыз әзерләде. Карагыз, алар колакларына колакчаннар кияләр, анда музыка уйный. Һәм алар шул музыканы тыңлап ки чыгаралар. Һәм сезнең төп максатыгыз алар нинди ки җырлаганын белергә. Әйдәгез, игътибар, экранга беренче җыр. Senden yükselme Şel şeşen Ушул Лилия. Уфтанма гомерләр яз кебек үтә дип. Ага, кем җырлый? Салават Фатхетдинов яисә Элвин Грей. Элвин Грей яки Салават Фатхетдинов. Әйдәгез, дөрес вариантын карап китик, тыңлап китик. Чыннан да бу Элвин Грей яки Салават Фатхетдинов. Уфтанма. Ильяс, син бу җырны беләдеңме? Әйе. Нәрсә әйтә аласың? Менә сиңа аңлавымча күп кенә җырлар ошап бетми. Ә менә уфтанмага килгәндә ничек? Салават Фатхетдиновны яратам. Элвин Грейны яратмыйсың? Ни өчен? Элвин Грейны яратмыйсың? Әлеге җырларны алда яңада нитә үзенеке юк нәрсә почти. Димәк, аның үзенең иҗаты юк дип әйтәсең килә. Аның бар, но ошамый. Ага. Бөтен кешегә дә шарга тиеш түгел бит. Әйе. Мин гомумән нормаль карыйм менә шундай берләргә. Бар шундай җырчылар бөтен кешегә дә ошый торган. Әйе. Кемгәдер ошамый икән, нишләп сиңа ошамый ул? Ничек алай булырга мөмкин? Миңа бит ул ошый, сиңа ничек ошамыймы? Менә сиңа килгәндә Элвин Грейның иҗаты белән син якыннан танышма, ошыймы? Ну, якыннан таныш дип әйтмәс идем, беләм инде мин аның җырларын, тик менә дә утырып махсус тыңлаган юк. Әйе. Хәзер әйдәгез, икенче җырны тыңлап китик. Ул авыррак, әйтеп куям.
Aha, Liliye. Aha. Яңадан Алмагачлары дип уйлаган. Yok, konser bu ortadan yetip koyuyoruz abi. Hazır. Знакомый. Liliye bizning Башта birinchi алмагачлары temaga дип тыелды. Башта Алмагачлары түгел. Ахырда инде әле инде шигүле әле Sen нәрсәләр. birinchi temaga bostun һәм син Алмагачлар. башта алмагачлар дип уйлаган идеңме бит? Көпбәгелер. Тагын бер тапкыр тыңлап киләбезме? Шигүләре. Yok. Ничего толсың yok. Татарчамы? Татарча. Hazır. Сүзләре дә бик кызык. Әгәр дә һәм 30 секунд эчендә дөрес җавап булмый икән, мин сезгә бер фраза әйтәм. Сез шул фраза буенча Әйдәгә сутырып торыйк әле 30 секунд. киттеңме? Әзерме? Курыкмагыз. Кая бара? Сфера Симаев. Ага. Илья Шаки. Что это? Что это? Кая бара? Фирдус Тимаев. Яхшы. Инди җыр. Җырның исеме Син җүләр мин. О, да! Әйдәгез сымай. Әйтәм нинди җырсың бу бигрәк знакомый. Ну шуннан да качает, тиме? Мәгънәсе булмаса да, Меня бик не качает. Меня этот лайкнулмасам больше качает. Yok, ты кызыклы инде ул. Көлеп аларга инде. Үзенчәлекле инде. шуннан да бу Фирдус Тимаев сөенчүләр нәрсә итә аласыз? Әлеге җыр турында. Кызыклы. Көлеп аларга ярый инде. Көлеп ал. Димәк, син җырны куясың, Фирдус Тимаев сөенчүләр и рәхәтләнеп куясың. Голосовойда җибәрәм әле көлеп. Кая бара дип кычкырасың. Теге Моментны моннан алармын да җибәрәм видеосын. Лилия, син әйттең, сине не качает? Мен не совсем мое дип әйтим инде. Әйдәгез, без сезнең белән 4нче турга күчик. Ул безнең рифмабол дип атала. Хәзер карагыз, мин сезгә кагыйдәләрен аңлатып китәм. Җыр бара һәм бер җирендә пик дип ишетерсез. Һәм шул җирдә сез җырга мәгънәсенә туры килгән сүзне табырга тиешсез. Алар безнең 4 вариантта була һәм 4 варианттан бар тик берсе генә дөрес. Киттек, тыңлыйбыз. Матур гына нишли икән. Кузгалган нәрсәне. Әйдәгез, карап китик. Безнең 4 вариант ответ бар. Оппа, нинди кыз бала, аяклар атлап бара. Оппа, нинди кыз бала, матур гына нишли. Булган син. Матур гына бара дип уйлыйсыз, име? Бара. Так, Ильяс, нишли? Ул бара. Бара. Ул Бара. Ул бара. Икегез дә бер вариант әйттегез, ә хәзер әйдәгез, дөресме, юкмы икәнен тикшереп китик. Ул матур гына бармый, ул матур гына былгана. Кызганычка каршы Ильяс, Лилия. Матур гына булганы була да? Әйдәгез, булганы карыйм, матур гына. Лилия матур гына булган, Ильяс әйдә булганын күрсәтә. Ничек булганасың син? Матур итеп. Син матур итеп булгана белмисең. Белмим. Син матур итеп барагына беләсең. Ленар Яшин безнең матур гына кызны булгандыра белә икән. Шуннан да матур гына булгана дип атала. Әйдәгез, икенче вариант, икенче җырны тыңлап китик. Сап-сары чәчләр. Мәле. Беренчесе зәңгәр төстә күзләр, икенчесе ниндидер төстә күзләр, өченчесе яшел төстә күзләр һәм дүртенчесе индиго төстә күзләр. Мин яшел дип уйлыйм анда. Сап-сары чәчләр, ниләсәдә төстә күзләр. Кем соң җырлый әле? Менә беләм бит, оныттым. Беләсез, точно беләсез. Беләм мин аны. Ни беләм? Әзрәк күбрәк булмасам. Без бер төрле җавап бирә алмыйбыз, әйме? Әйтәбезме? Яшә, әйдә син яшелне аласыңмы зәңгәрне? Әйдә, шулай булсын.
Сен аласың. Яшілні. Яшілні. Ярар, менікі зәңгәр болсын. Зәңгәр. Яшіл бұғайында да. Әйдәгіз дұрыс жауапны тыңлап кетеміз. Сап-сары шешелер, жидір түсті күзлер. Дига. Ниндидер. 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 Кім әлі бұл тұқта? Бу бит безнең яшін. Шулай ақ міне? Ленар. Әйе. Оны Бу безнең Ленар. Теге жүрін яшін. білейдім, бұсын ұнтқамын ұжын. Әйе. Әйдәгіз қазір үшінші жыр. Бағын Ленар яшын болам. Мұнда Ленурлар Кімімдір? Кім екенін білерге керек қазір. Әйдәгіз біз сіздің білән вариантларға көз салайық. Яратам дейсің, сағынам Мұнда дейсің. шулай бір оригинал вариант түрінде. Да, пупсига. Неше пупсигам? Мен алам пісейін. Пупсигам? Все. Демек, сен пупсигам, ә сен пупсигам. Ха, пісейін бұл адыранда. Пупсигам, еме? Кеттік, текшірәбіз дұрыс жауап. Пупсигам! Лилияға алқышлар! Шыннан да... Яқшы өке. Е, мұны кім жырлай? Ленар яшын. Ленар яшы. Лилия, аңлауымша сен Ленар білән таныш. Әйе. Чөнки бірінші жырдан Мен оның жырларын білем. Тек міне екіншісін генә иске төшереп бітіре алмадым, оның екенін. Жетмеді, анда бик қысқа болды. Сен махсус тыңлайсыңмы, яки сізінші бұсадан да Ишеткән бар. ишеткән генә бармы? Ишеткән бар. Ошыймы? Нормально. Үзенчәлекле. Үзенчәлекле. Мен яратам шундый креатив кешеләрне үзенчәлекле. Мәсәлән, менә шу пупсигым булса да, ниндидер күзләр, ул бит инде теге типичный түгел, теге яшел ни түгел, үзенчәлекле. Моторында түгел, псиме, Әйе. пупсигым, бит. Мин белмәгәнем ул сүз дип, чыннан да без теге принципе Теге, рәвештә генә Сіз сайладык. теге кайсы креатив, шунсы Әйе. сайларга Кызык булдыңыз, өчен. симе? Логик әйбер буенча. Менә син Логика вообще юк. Ленар яшенне белмисең, име бит? Ишеткәнең дә юк. Йо. Менә беренче тапкыр ишеттем. Моңарчы сиңа башка рэперлар ошамыйдыр. Бәлки Ленар яшен сиңа ничектер әзмәс ошагандыр. Йо. Бусы да ошамады. Миңа калса син үзеңнең иҗатыңны яратасың. Беләсеңме, күбрәк Үзем эшләгәчтем. үзләре менә иҗат иткән кешеләр, мәсәлән, бездә Татарстанда алар күбрәк нишләптер менә рус яисә чит ил рэпер кешеләрен Алар тыңлый. эшти белә. Аха, яхшы. Менә рус рэперы дип Лилия башлап җибәрде. Рус рэперларны кем ошыйсың алар? Big Baby Tape, Кизару, Крид. Яхшы. Лилия. Руслардан кем ошый? Инде рэперлар? Кемне тыңлыйм икән мин? Нурминский. Кашак куям мин, кашак куям дөресен әйткәндә. Әйдәгез без шулай ук нәтиҗә ясап китик. Әйдәгез алкышлар. Лилия җиңде. Безнең тапшыруыбыз азагына якынлашты. Лилия, Ильяс килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Миңа калса сезгә ошагандар. Әйдәгез обратный Күбрәк связь. теге җиңү дә түгел, монда катнашу кызыклы иде. Танышу, катнашу мин аралашырга яратам, танышырга яратам кешеләр белән. Шуңа күрә ниндидер барыбер азарт, белергә кирәк, анда Җиңергә дә кирәк, белергә дә җиңергә кирәк. дип катнашмыйсың инде. Менә шу процесс кызыклы. Ильяс. Бераз татар музыкасын танысам. Бераз. Күбрәк әйтәлим, конечно. Икенче тапкыр килсәң, җиңәсең алай Җиңә, белсәң. по-любому. Күбрәк тыңлыйсың да. Абай Чыннан да кызык. бик зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.